Хәерле сәгатьтә төрле сәбәпләр аркаһында калган яңгы дусларым. Менә ниһаять 2020 елдың 4 октябры танышайык, кавышайык, гаилә корайык димселегенә 4 ел булды. Бөтәгез дә ошо истәлекле вакыйга менән чын күңелдән котлайым. 4 ел эчендә күпме гаилә барлыкка килде, күпме балалар булды. Исәбе һаны юк. Күпме тулы булмаган гаиләләр тулы гаиләгә әйләнеп, күпме бала-сага куанды. Буларның исәбе һаны ла юк. Был һөҗүмтәләр күрһәтә, димселектән яңгы дусларыбызга файдаһы тейгәнен. Шуның менән без шатбыз. Бүгенге көндә димселек Башкортстанның 17 кала районында эшләп килә. Димселектән 100дән ашыу кеше эшләй. Башкортстанның калган кала районнары ла безнең димселеккә кушылыр дигән өметтә калабыз. Танышайык, кавышайык, гаилә корайык димселегенең җитәкчесе, Үлемһез полктың Башкортстандагы вәкиле Бикбай Батыр улы Насырянов. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт.